Her birigizge isänlik, hawlyk, uzun gümür, oşu ballardy ayakka bastırıp, motor itip okutup sıgarıp, ayakka bastırıp, bizden Respublikabızın yemlewsi kadırlar etip äzirlep yetkizirge Hudaý sizge ýardamyny bersin diýip aýtdyk. Hem de her bir bala özüňizdiň kilesekde ümitiniz diýip terbiýeleýiz hem her bir balaga bütün kıymetliklerinizi dürüst halıp, dürüst yolga iterip, üdegiz azak şul halgan kösügüzdün hüzümtehine şatlanıp oturgaýardan oň yol sizge barganyňlar. Tezde Yoldaş kanalı selamlay. Efirga yanılıklar. Öfe qalahında 40-ncı Bağlar Baksahında Oğun Odak Balasak diye atalgan Kubelekler türkümünde 5 yıl davamında düşürülgen kinofilmdin hungy seriyası düşürüldü. Bugün, yani 27 may 16 saatda kinonu qaraw hem film boyunca prezentasiya ötesek. Şulay ok, filmdin avtorlary, unda qatnaşkan aktyorlar menen uçraşyw bulasak. Bizden menen qalygyz. Yoldaş radio. Hayırlı gün öleseýler, olataylar, hem hürmetli kunaklar. Biz bugün hüzü boşu bir ahmum howda, biraz hagışlılar, şuluk vakıtta bir şatlıklılar, günde selamlawga bik şatlyk. Her bayram türüne bugünkü bayram sebepsilerin, iň tırışların, iň akıllıların, iň mülimlerin, iň güçlülerin, iň dertlilerin, Sıgarılış türkümün sakırabık. Rahim işe.
Кайтып атала безнең гүзәл баксабыз. Истәлекле көн бүген, баксанан без китәбез. Без бүген бик шатланышып, елган бу байрамга. Чөнки тиздән мәктәпкә барасак булырга. Мы долго ждали этот день, но он заглянул, как-то сразу расцвела для нас сирень, так не цвела еще ни разу. Букеты, музыка, цветы, светло от улыбок зашита. Нам, выпускники, сегодня наш печальный бал. Хуз бу бакса, хал бүгінде, халкын апайлар, біз барабыз мәктәпләргә, бізді көтәп бардылар. Зур байрам бүген бездә, хушлашабыз баксаның, күнге көндә үткәрәбез тәрбиячеләр менән. Бик тә күңелле бездә, баксабыздан исенлап та бер дә китмәй китәһе. Да, мы грустим совсем немного, но времени не вернуть нам. Пора, украшай любимый писать. Гелер ишин асабыз, хабу баксабыз, и безләре калып без бит үзә әле. Ты нам домом старым, ты нам домом
5 ел дәвамында төшерелгән Озын озак баласак дип аталган фильмдың презентациясы үтәчәк. Ошо енесендә фильмдың режиссерлары ла, актердар составы ла үзгәреп торды. Шулай булуга карамастан, кинофильм уңышлы төшерелеп бетерелде. Без һезнең игътибарыгызга иң яхшы кадрлары тәкъдим итәбез. Игътибар. Беренче кадр. Әнисек башланды. Бына килде атайдар, бала табу йортыңа. Кемдер һаулана көлә, нимәләр сөйләй үз алдыңа. Тәрәзә аша уларга әсәләр кузгайлар. Тулды улым, кызым бар, шатланыша бар хыла. Топает малыш, с мамой по дорожке, милый стриж. Маленькие ножки не спешат, только за себе твердят. Топ, очень нелегки, в неизвестность первые шаги. Вот такими же вы были, стали вы уже вашими. Много лет тому назад нам не нужен детский сад. Утром мою я погрузился, пел в классе тихо-чал. Только бабушка сказала, что я кассу мало ел. В школу и меня не взяли. Оказалось, дело в том, что мои походные годы я пешком до постов. Интересно, он был педагогом и прощание через сказом до свидания. Теперь давайте, ребята, станцуем танец «Подружились». Спасибо вам за поздравления. Без нас желаем не скучать. Мы дарим вам игрушки для веселья, а мы вас будем навещать. Топает малыш, с мамой по дорожке, милый стриж. Маленькие ножки не спешат, только за себе твердят. Топ, очень нелегки, в неизвестность первые шаги. А в саду дорожка так не... Рәхмәт кескәйләргә. Һез беләгезме, балалар? Һез балалар баксасына килгәндә шулай кескәй генә идегез. Әйдәгез әле без шул көндәрне искә төшерәйек. Ссылка горшокта. Икенче кадр. Баксала тәүге көн. Утырамин горшокта, уянамин бер хакта. Нимәчек уйланым, шәйләйме шул хакта. Ниңә мин дә монда калдым? Кайда минең әсем? Һәм бул апайдар килен дә, улар бердән минут һәм миңа шулай гамәлләр. Мин бушка куркмавым, тәрбиясе апайдар, улар безне һәммәйдән һәм тагы уйнаталар. Һәйеп кенә яталар, ашаталар, йоклаталар. Әкият тәһлиләр, хатта йырлай беләләр.
Иң мөһиме балаларны улар бик яраталар. Скоро придет сентябрь золотой, мы попрощаемся с летом. Осенним днем мы в школу пойдем с ярким букетом. Скажут воспитатели добрый час. Мы уходим в школу, первый класс. Листья осенних звездный мир, словно огнем загорятся. И как не жалеть настойкой друзей, время пришло расставаться. Скажут воспитатели добрый час. Мы уходим в школу, первый класс. Көндәр артынан көндәр үтте. Безнең балалар ел үтәһен ай үтеп, бик тиз дурайып киттеләр. Ошо вакыт эсендә 3 тоннага якын бүрәт кагып кулланылды. 25 килограмм пластилина беләнде. 300-гә якын каләмдәр кулланылды. 2000-гә якын шигырьләр ятланды. 1500-гә якын әкияттәр һөйләнелде. 100-гә якын әкият геройдары менән таныштык. Киләһе 3-нче кадр әкияттә кунакта. Өсенче кадр әкияттә кунакта. Бәләкәй генә сактар, тыңлау үстәгән әкиятте тыңлаган күңелдәге бик рәхәт. Камырак ял батырлар, зәһрәкы халыклар, сөюзләрдә инеүләр, күтәрелә күңелдәр. Әкият үрәтә безне изгелеккә, игелеккә. Шуңа әйтәбез без зур рәхмәт әкияткә. Ул бәрәш, һин генә шуны аңламайсың. Аңлайым, агай, аңлайым.
Тик менің шул тиклем уйнағым килә. Һинең шундый көлгән. Кино, уен, трәләлә, әйтерһең бөтен өчен юк. Мәгәр китап уку, я кит бuna. Үзеннән үзе асылып киттеме? Юкшы, ошо төнәсеккә баскан инем. Һәммә бирәр, карайм әле. Бирмәм, әле генә карагым да килмәгәйне. Ярар түгелмеш, карышма, беренчесен харысын. Шулай тиң, мен. Был сыңлап та серле нәмәкәгә оҡшаған. Фиксиктарға оҡшаған. Сәлем кызлар, матурлар. Сәлам малайлар, батырлар. Сез безне таныдыгызмы? Таныдыгызмы? Таныдыңмы безне? Хәзер һезнең менән танышайык, безне таныгыз. Бастык. Басабыз. Йылмайдык. Мин 1, 2, 3 дигәч, исемнәрне бергәләшеп кычкырып әйтәбез. Аңлашылдымы? 1, 2, 3. Син белән нәмә ишеттеңме? Юк, ишетмәдем. Тагын бер тапкыр. Бергәләшеп әйтәбез. 1, 2, 3. Аңлашылды. Димәк, малайларның исемнәре Бо-Бо-Бо, ә кызларның исемнәре Су-Су-Су. Бына яхшы, таныштык та. Балалар, нишәп бүген бөтәгез дә шундай матур итеп киенгәнһегез ул? Кайда барасың? Димәк, һез мәктәпкә бараһыз. Ә мәктәптә балалар нимә эшләйләр һуң ул? Укыйлар һәм язалармы? Ашыйлар һәм йоклайлармы? Һугышалар һәм талашалар. Дуслашалар һәм уйнайлар. Бер-берсе белән аралашалар. Биләр һәм йырлайлар. Һүрәттәр дә эшләйләр. Ярышалар һәм үсәләр. Ай, афарин балалар, һез мәктәп тураһында бөтен нәмәне дә беләһегез. Симка, алар иртәгә үк мәктәпкә баралармы? Юкмы, һин нимә? Мәктәпкә алар 1 сентябрьдә генә баралар. Балалар, ә һезнең безнең менә 1 сентябрьдә кабатлап карайһығыз киләме? Әйдәгез, балалар, уен уйнayalım. Безгә кирәк булыр Алтай, Әсәй һәм уның балалары. Әйдәгез, бер ике гаилә кирәк безгә. Әсәй, Алтай, я уянма, ул сынамы? Әсәй, Алтайга ике гаилә кирәк. Әйдә, генә. Артабан. Шуны без эшләп беткәс, без йөгерәбез. Өсәүләт җитәкләшеп, йөгерәбез артка. Артта безнең колокольчикта кем беренче зыңгырласа, шул егерсе була. Әйдә. 1, 2, 3, башлагыз.
булса, безне ярдәмгә чакырырсыз. Нуали, дәрестә калькулятор менән түгел, баш менән эшләргә кирәк. Ярай, болай гына чакырсалар да ярдәмгә килербез. Ярый. Баласақ иле мажараларға бик бай. Бигрәк тә балалар хорошылыгы көндезге юллар күзәтергә мөмкин. Киләһе 4-нче кадр. Лирик дип атала. Ә ни өчен лирик? Әйтегез карагыз. Безнең балалар бик күп төрле көйләр, эстрада һәм симфония көйләр тыңларга ярата. Иң ныграгы улар музыка коралларында уйнауга охшай. Ә хәзер безнең игътибарыбызга оркестр уйнауын тәкъдим итәбез. Танец удалые башкари. Başında şlepa, udlegöyle barından, men ingen tövge işikke. Кескәйдән күркүр. Вәкил җигән бер малай эзгә йөрү белде. Үзе матур, акыллы, хаста үзем шикелле. Шунда исемле малай юк шул безнең төркемдә. Булмага ана баргыз, унга өзенче шикә.
Атай киткән, өсөнсө ишеккә. Уртансы түзгүм. Вәкил дигән бер малай һеҙгә йөрөймәле. Үзе матур, акыллы, хаста үзем шикелле. Синең малай юк шул белән торганда, өске катка күтәрелеп эрләп карагышында. Күҙлеген һөртә, менгәндәй өҫкө ҡатҡа. Мәктәпкә әҙерлек түркүр. Вәкил дигән бер малай һеҙгә йөрөймәле. Үзе матур, акыллы, хаста үзем шикелле. Ана ултырган малай минеке бугай. Уда исемле малай юк шәбәдән торганда, эзләп карагыз уны, баксам эзләр уны. Исемлек тезмәһендә. Атай кеше бер аптыраган, бер кызарган, бер агарган, бер өшөгән, бер бешкән. Шул арала яшен күгеп, итенә килеп төшкән. Мине бит улым укысы, мәктәпкә барды булды. Нисек гомер тиз үтә тип, шаккатып кына